Бик күпләр яшь гомерләрен хәмер сөреме астында үткәрә. Дөньяның матурлыгын күреп яшисе урында алар өстенлекне алкоголле эчемлекләргә бирә. Ул вакытта гаилә дә, балалар да, эш урыны да артка планга күчә. Күчкәнеме? Мин Олда мин самогон içtim. Öyle içtim. Больницага барсаң чыгамсың? Шыға. Бәрі шыға. Газелде ақша шумалған кіре ипотека төлеймін. Вот, bütün нәрсені ашу. Неге іше бересің енді? Буын қойдым. Икісі ішке. Ішке іштің өзіңді тұрасың. Қонқада шығасы келі. Исереккә диңгез тубыктан диюләре хактыр. Алкоголле эчемлекләр кулланып, дөньяларын онытып, машина руле артына утырганнар үзләренең маҗараларының ахыры турында бөтенләй уйлап та карамыйлар. Даи хезмәткәрләре туктаткач кына аларның иртәгә эшкә барасылары, өйләрендә гаиләләре, балалары көтеп торулары исләренә төшә. Ушулма, жылама. Осылнан бесен, дурак. Хотя бы кона қойти қалып, потом қона. Элиңдер. Енелерге, мемін ұрсына сендерсің. Элиңдерге айтасың енді, мен сені жібермеймін, сені исерек келшіліктің. Аны менен шуша еврлерін уйлап бітіргенше бейт. Биылғы сыйылға шыққаштын 5 кішібіз өрлі артында исеркәлі тұқарланды. Олардың ішлері сутта азатылды. Даи инспекторлары әледән-әле исерек килеш эләккән шоферларның ришвәт биреп, закон алдында җавап бирүдән котылырга теләүләре турында хәбәр итә. Хәмер белән томаланган аңнары бу гамәлнең инде зур җинаять булуын аңлап бетерми күрәсең. Вот икісі ішке ала берсе, сіз мәхрүм етсеңіз, икісі ішке шығып. Үріп қараға предлагать етем, Жоқ. башқаша вариант жоқ қойды. Вариант ши. Бен шаша бұл. Ақша бұл. Оқшан сыйыра мені регистратор шөпті, ikimiz de кетеріз. Сен де түрме кетесің, мен де түрме кетеріз. Да не шепласың. Ben şuna ұрып Это қарайық, бесполезно. көпші алесің. Конкретно чего. Ben bizden ұрып қарайық, bizden kullansa, ben sıra ұрып қарarız. Aidatçılar, yurtduşlar var. Bu türlü sebepler yatalar indi. Koy verse simyada şunday bir şökülüşte şuna joğa şap bitken bindi. Koy verse indi Batımdan toraşıp şap bittikti. Koy verse bala şirlegeni şuna şıpkanı düşerde var indi. Akşam bittikleri düşerde var indi. Biz indi özümüzden gösterişimiz. Protokol tüzübüz de indi. Bir kıtma tüzü görünersen sutka veririz materyalına. Закон таләпләренең катгый, штраф суммаларының саллы булуы гына бер хәл. Исерек шоферларның ваемсызлыгы нәтиҗәсендә фаҗигаләр дә шактый еш-теркәлеп тора. Менә бу исерек шоферны даи инспекторлары Мәлләтамак авылы янында тоткарлады. Юл өслегеннән очып диярлек барган машина ахыр чиктә түзмәде, көрткә төшеп утырды. 180 bilen şaptın mıydı? Артында түсейік ма? Koya barayın sen. Bilen mi üstümdeki koya çıktın sen tün ortasında? Çok mu içtin bugün? Ben niye çıktın sen? Neydi maşına? Шоферның исерек хәлдә булуын инспекторлар алкотестер ярдәмендә ачыклый. Руль артында кеше булган нәтиҗәләр белән килешмәгәндә, тикшерү район үзәк хастаханәсенең ашыгыч ярдәм бүлегендә кабаттан үткәрелә. Сишәмбе көнге рейд вакытында 3 машина йөртүченең иминiyet полисы булмавы, тагын өчесенең куркынычсызлык каешын такмый йөрүе ачыкланды. 2 шоферның машина тәрәзәләреннән тонировка салдырылды. 4 йөртүче штрафын вакытында түләмәгән өчен административ җаваплылыкка тартылды. Biz daimi rəvişdə reydlərə, yol yürü qoidalarını buzuşlar boyunca reydlərə шығабыз. Yol yürü qoidaları buzuşlar kimin bilsək də bula, özünüz görəsiz, televideniya xizmətkərləri bilən hər daim шығып тұрабыз. Көбірек енді бүгінгі күнде күннер суық болғанға деп айтырғанмен иминlik қойышын тоқмаушылар көбірек ұшырай. Алар енді көбірек күнер қатырласаңыз полиция xizmətkərləri көрген шырақта ғана таға башылар. Bu indi аларның үзләре өчен, аларның гомерләре, сәламәтлеге өчен кирәк икән аңласыннар. Һава торышы тотрыксыз, юлларда игътибарлы булу кирәк. Җәяүлеләр, киемдә яктылык кайтаргыч элементлар булу кирәклеге хакында да онытмасыннар иде. Спиртлы эчемлекләр кулланган хәлдә руль артына утыручыларны күрсәгез, 242 телефонына аноним рәвештә шалтыратып әйтә аласыз. Юлер кеше үзенең акыллы кеше башкаларның хаталарыннан сабак алып яши. Дөньясын онытып эчкән сәрхүшләр башкаларга сабак булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.